Assalamu алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа Гасыр каналын карыйсыз. Эфирда Татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Без бүген җыен татар телен, мәдәниятен саклау һәм үстерү фондының игелекле эшчәнлеге турында сөйләргә уйлыйбыз. Студиябездә кунакта җыен фонды рәисе Разил Вәлиев һәм әлеге фондның фәнни редакторы, филология фәннәре докторы, академик Дания Заһидуллина. Җыен татар мәдәниятен саклау һәм үстерү хәйрия фонды 1980 еллар азагында ук оеша башлый. Аның максаты татар мәдәниятен һәм аның рухи кыйммәтләрен саклап калу дип билгеләнә. Фондның беренче рәисе академик Миркасым Усманов. Әлеге фондның эшчәнлек мәсләген күренекле, шулай ук онытылып баручы шәхесләребезнең казанышларын, хезмәт нәтиҗәләрен яктыртып бару, киләчәк буынга калдыруда күрә. Миркасым Усманов вафатыннан соң фондны аның укучысы Галим Җәүдәт Миңнуллин, бүгенге көндә халык язучысы Разил Вәлиев җитәкли. Хәзер инде бу проект уңайнан 60лап шәхесебезгә нисбәтле китап дөнья күрде. Җыен фонды бүген үз эшчәнлеген дәвам иттерә. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар. Разил абый, Дания ханым. Разил абый, иң беренче сорау сезгә булыр. Менә бу игелекле проект, бу күркәм эш кайчан башланган иде һәм аның идеясе ничек килеп чыкты? Иңрәк Илдар әфәнде җыен фонды турында бер генә сүз әйтеп үтим, чөнки бу китапларның һәммәсендә, бу серияне һәммәсендә безнең җыен фонды чыгарды. Аның әһелләре һәм безнең галимнәребез һәм бергәләп чыгардык. Җыен фонды ул инде узган гасырның 80нче елларның азагында ук оешкан иде. Аны оештыручыларның берсе ул вакытта Кәрим Төнчурин театрының баш режиссеры Дамир Сираҗиев булды. Аннары ул ярдәмгә мине чакырды. Без аның белән бергәләп Миркасым ага янына бардык. Аннан ярдәм сорадык, чөнки безнең бу эшебезне фәнни нигезгә саласыбыз килде. Аңа кадәр без күбрәк конкурслар белән, фестивальләр белән шөгыльләнә идек. Хәтта Төркиядән таната дигән бер ансамбльдә чакырдык, аларның концертларын оештырдык. Әмма ләкин уйладык та концерт белән генә җирак китеп булмас, чөнки безнең татар телен һәм мәдәниятен үстерү фонды бит. Моның өчен билгеле һич шиксез инде безгә галимнәрнең ярдәме кирәк иде. Миркасым агай башта шактый гына инде шикләнеп тә карады һәм аннары аның тәкъдиме булды. Әйдәгез без o konsertlardan, festivallerden, başka şaralardan tış kitaplarda çıkarıyıq. Tatarның büyük şəxsləri, körnəkli şəxsləri şu kadar küp. Tilese qaysı millətinin tutqası, nigizi, altın bağınaları onun büyük şəxsləri, körnəkli şəxsləri deyildi. Hem indi biz mənə bekdə tilab riza bulduq. Hem biz şundan soň Mirkasım ağa təqdimi bilən isimlik düy başladıq. Nindi şəxslərimiz var Tatarның, bizə şəxslərini ən elək bitəli barlarga kərək idi. Onda Tufan ağa Miңнуллинni çaqırdı. Mirkasım ağa meni hem biz işimiz oturup bir isimlik düzədik. O isimlikdə işimiz düzəgən isimlik birgə qoşqaş barlığa 500'den artıq şəxs kilib çıxdı. Mirkasım ağa ayta yoxdu. Jigitlər 500'den artıq şəxsini biz çıxarıb bitirə almabız. Biz bitdi ictimai uyuşma, dövlət uyuşması түгел. Mümkünlükler bir şekilde ederiz kıskarttık diye. Şundan sonra biz onu ekranla kıskarta başladık. Hem kıskartkandan sonra işsiz kaldı. Ansına da riza bulmadı. Eydeniz kim bitik tağın. Hem mine bugünkü günge kadar biz mine şu kıskargan isimlik bilen işleyimiz. Şunu amelge geçiririz. O isimlikte 100'den artık şahıs var. Biz indi mine bugünkü günge mine şu 100'den artık şahıs bulan isimlikteki şahıslarını 60'tan artığın dünyaya çıkardık. Gelecek planlarımız bek zor. Onları biz aytıp öteyim hali biz bit ictimai uyuşma, devlet uyuşması түгел, hem biz devletten bir tiyin akça almayız. Biz sponsorlar yardımında işleyimiz, türlü uyuşmalarga müracaat etimiz. Məşhurların yardımı bilen dünyaya kilgen kitaplar mine bu. Şundan da indi Dania hanım mine bularның fənni aparatı var bit indi. Mine onlarның fənni yaqtan çıgaruның nindi kıyınlıkları var. Нәрсәләр белән очрашасыз? Кыйынлыкка караганда мен башта оңай ягыннан башлап кетим әле. Менә Миркасым абыйның бер матур сүзе бар иде. Ул әйтә иде, фәнни проектлар турында сүз башлаганда, син Мерседес төзергә уйласаң гына Мерседес төзей аласың. Запорожец төзергә уйласаң Запорожец гына килеп чыгарга мөмкин дип. Һәм менә бу проектны мен инде чыннан да ул безнең милләтебезне, безнең халкыбызның фикри потенциалын
дөньяга күрсәтерлек зур проект дип саныйм. Чөнки ул менә бик күп шәхесләр турындагы совет чорында кайтарга мөмкин булмаган, я булмаса игътибардан читтә калган, ниндидер бер сәбәпләр белән яшерелгән шәхесләр турында материалларны беренче тапкыр кабат үзебезнең халкыбызга, үзебезнең милләтебезгә кайтарды һәм кайтаруны дәвам итә. Мәсәлән, күз алдында бу буйлар менә иң беренче басылган китап. Шулай. Мисал була ала. Иң кызыклы, тулысы белән яңа материалларга корылган китаплар да бар бит. Мәсәлән, мин төзегән Әхмәт Гәрәй Хәсәни, я булмаса Җәүдәт абыйлар эшләгән Җамал Вәлиди китабы, ул бит тулысы белән гарәп графикасыннан күчерелгән китап. Мәсәлән, хәтта Мәрҗани китабының күпчелек өлеше яңа материаллардан тора. Бу проект татар фәненә, татар дөньясына яңа материалларны фәнни әйләнешкә кертергә мөмкинлек бирә. Шул вакытта әлеге проектның тагын бер яхшы ягы белән бәйле, менә бу чыганаклар белән дә барып тоташа торган ягы, ул да булса проектның фәнни популяр язылуы. Ягъни ул фәнни материалны халыкка якын форматта җиткерә һәм ул күп киң массачыл бер проект сынала, ул күпләргә барып җитә, күпләргә аңлашыла һәм күп кешеләр менә шушы проект аша татар халкының гаять гүзәл, мәшһүр затлары белән танышалар. Аларның эшләреннән үзләренә илһам һәм рух алалар дип уйлыйм мин. Инде кыенлыкларга килгәндә, чыннан да аерым бер шәхесләр турында мәгълүматлар табу бик авыр һәм мондагы күп китаплар, алар яңа мәгълүматларга нигезләнгән китаплар, әлбәттә эзләнүчедән, тикшеренүчедән, коллективтан зур хезмәт сорый. Мәсәлән, Габдрахман Сәгъдигә тотынган вакытта әле Сәгъдинең исеме бездә әйтелми дә иде. Шәхес культына эләккән күп кенә шәхесләр шулай. Гали Рәхим китабы, Газиз Гобайдуллин китабы, Хади Атласи китабы, Җамал Вәлиди китабы һәм башкалар. Алар бит менә моңа кадәр тыелып килгән, өйрәнелмәгән, гарәп графикасында калган материалларда эшләнгән китаплар. Һәм менә фәнни яктан минем тагын бер нәрсәгә игътибарыгызны юнәтәсем килә. Менә бу китапларның күбесе, алар шушы китаплар турында сөйләшү башланганнан соң диплом темалары, кандидатлык темалары итеп эшләнә башлап, аннары җыен фонды китап итеп эшләп чыгарган китаплар. Я булмаса, алар кайтканнан соң, инде китап чыкканнан соң, алар материалында фәнни хезмәтләр, кандидатлык, докторлык диссертациялары язу башланды. Димәк, фәнни эш монда бик тә бәйләнешле, дәвамчан алып барыла. Һәм китапларның тагын бер ягы, менә анда аерым бер шәхесләр турында мәгълүмат, аларның хезмәтләре, әдәбият белән бәйле кешеләр икән, аларның әсәрләре, документлар, архив материаллары, фотосурәтләр, хатлар бик бай чыганак бит инде. Аннары соң аерым бер шәхеснең үзенең башка кешеләргә мөнәсәбәтен күрсәтә торган документлар урын таба. Һәм шул рәвешле алынган шәхес төрле яклап зур бер фикер иясе буларак, теге татар кешесе буларак ачыла. Һәм менә тагын бер нәрсәгә игътибарыгызны юнәлтәсем килә. Монда сайланган шәхесләр, әлеге Разилә әби әйткән 100-300 шәхес, алар бит татар халкының дөнья күләмендә күрсәтеп горурланырлык шәхесләре. Димәк, без шушы проект аша әлеге шәхесләребезне кабат дөньяга танытабыз. Шуның белән татар халкын зурлыйбыз булып чыга. Һәм тагын бер менә узанга китәмез сөйләвем, тагын бер моментка игътибарыгызны юнәлтәсем килә. Менә мондый китаплар, алар үз артыннан тагын яңа материалларны тартып кайтаралар. Мәсәлән, без Габдрахман Сәгъди китабын эшләгән вакытта, эшли башлагач, аның шәхесенә бәйле, аның менә шәҗәрәсе эшләнде, китапка кертелгән. Аның шәхесенә бәйле бик күп, бик кызыклы, гаять моңа кадәр бик үк ачылып та бетмәгән материалларга тап булдык. Шул вакытта Габдрахман Сәгъдинең Үзбәкстандагы тормышы, эшчәнлеге турында күп кенә әйберләрне кайтара алмадык. Ул вакытта әле ул ачык түгел иде. Бер яктан, әле китапны яңадан эшләү мөмкинлеге дә күренеп тора. Шул вакытта Габдрахман Сәгъди китабын эшләгән вакытта без аның татар әдәбияты тарихы дигән 300 битлек хезмәтен кириллицага күчердек. Мин уйлыйм, якын арада, бик озакка сузмыйча, ул китап
ниһаять халык кулына барып җитәр һәм әлеге китапның дәвамы кебек шулай ук Габдрахман Сәгъди шәхесен ача торган бер мисал булыр дип. Я булмаса шушы китапны эшли башлагач без әле Габдрахман Сәгъдинең энеләре, аның гаиләсе белән таныша башладык. Мәсәлән, килеп чыктык Артур Сагадиев дигән зур философка. Артур Владимирович Сагадиев ул инде Мәскәүдә физик, ядерщик профессорлар гаиләсендә үскән зур галим, профессор һәм ул физика юнәлеше буенча кирип киткәннән соң әлеге эштән баш тартып мөселман фәлсәфәсенә кирип китеп, бөтен дөньяга рус, инглиз телләрендә мөселман фәлсәфәсен күрсәткән шәхес буларак билгеле. Әл-Кинди, Әбу Гали Сина, Ибн Таймия, башкалар, менә алар Артур Сагадиев аңлатуында, шәрехләвендә дөньяга җиттеләр. Кабат 20-нче гасырда дөньяга җиттеләр. Һәм без аның Габдрахман Сәгъдинең бер туган инесе Хади Сәгъдинең оныгы икәнен белдек. Һәм кызганычка каршы менә теге шәхес культының гаять аянычлы фаҗигаләрендә әлеге әтисе төрмәләргә эләккән Артур балалар йортыннан менә шундый мөхиткә килеп кергән, ләкин күрәсең, әлеге мөхиттә аны үзгәртә алмаган, ул барыбер үзенең тамырларына якынайган һәм кабат менә шушы үзенең бабалары шөгыльләнгән мирасны халыкка кайтаручыга әйләнгән булып чыга бит инде. Омырткасы шактый нык булып чыккан. Һәм без менә шушы китап белән бәйләп Хади Сәгъдинең әле зур бер 30-нчы елларга караган көндәлеген алып кайттык араб графикасындагы. Ул да басылып чыгар дип уйлыйбыз. Ягъни һәр китап үз артыннан дөнья кадәр әле бу китапка кермәгән материалларны да безнең фәнгә кайтарып тора. Бу үзенә күрә стимул була. Разил абый тагын менә шу проект турында тулайым телгә алганда, бу Россиядә икенче генә проект дип әйткән идегез бугай. Шунда да Россиядә бит инде 85 субъект бар, 21 милли республика, һәм ләкин инде горурланып әйтергә була, Россиядә менә шушы гаҗәеп зур илдә, дәүләттә бар тик 2 генә урында шушындый серия чыга, уның берсе инде күптән чыгып килә торган серия. Ул Мәскәүдә Жазаил сериясе, һәм менә милли республикалар арасында бердән-бер Татарстанда шушындый серия чыга. Без аның белән горурланабыз да, һәм аның никадәр җаваплы, катлаулы икәнен дә менә Дания ханым инде бик әйтеп тәфсирләп сөйләде. Бу бит менә без бер шагыйрьне яисә галимне яисә тарихчыны гомумән шәхесне чыгарабыз икән, ул шул шәхес турында гына түгел. Һәрбер китапта шул чорның тарихы, шул чорның мәдәнияте, әдәбияты, мәгарифе, хөреф-гадәтләр, йолалары, гомумән ул вакытта ничек яшәгәнбез без, нинди проблемалар булган. Менә шул яктан да ул бик кызыклы. Безнең әле бу сериядән тышта чыгарган китаплар шактый. Менә вафатыннан соң безнең бөек җырчыбыз Илһам Шакировка багышлап шундый китап чыгардык. Вафатыннан соң чыккан беренче китап, беренче альбом әле бу. Һәм моңа кадәр дә без инде Илһам Шакировка багышланган 4 альбом чыгарган идек. Аны без инде татар, рус, инглиз телләрендә чыгарып, бөтен дөньяга тараттык дип әйтергә була. Һәм менә киләчәктә без Илһам Шакировка багышланган менә шушы сериядән дә шулай ук бер басма чыгарырга уйлыйбыз. Сөйли китсәң, искиткәч күп безнең эшләгән эшләребез дә шактый инде, эшлисе эшләребез дә шактый. Менә без бүгенге көндә Нәхи Сәмбәт турында китап әзерлибез. Шулай ук Муса Җәлил турында китап әзерлибез, Мәҗит Гафури турында әзерлибез. Безнең эшебез бик тә катлаулы булу өстенә бик тә кызыклы да. Чөнки без башта алдагы елга планны төзибез дә, без киләсе елга нәрсә чыгарабыз дип, аннан соң һәрбер китапка авторлар төркеме оештыра башлыйбыз. Соңыннан инде без аны тапшырабыз бу китапның фәнни мөхәрриренә. Элек иң беренче фәнни мөхәррир узак еллар буе әйткәнебезчә академик Миркасим ага Госманов булды. Аннан соң аның укучысы Җәүдәт Миңнуллин булды. Менә хәзер инде без сорадык, ул риза булды. Безнең дустыбыз, коллегабыз дип әйтим инде. Академик фәннәр академиясенең вице-президенты Дания ханым Захидуллина. Дания ханым менә чыннан да китаплар шактый сал, бик күләмле. Менә аның фәнни аппаратын оештыру, ул ничегрәк бара? Чыганаклар каян табыла? Ул бит теге һавадан гына сүзеп алып булмый бит әле. Архивларданмы? Шәхси фондларданмы ничек? Әлбәттә. Монда архивлар да һәм шәхси фондлар да тигез дәрәҗәдә кулланыла. Бу китапларның әлбәттә менә
эшләгәндә авырлыгы шундадыр, гарәп графикасындагы күп материал кайта, һәм гарәп графикасындагы материалны кабат тапшыру, транслитерация мәсьәләсе килеп баса. Шул вакытта менә мин үзем шәхси үземнең тәҗрибәмнән чыгып шуны әйтә алам. Китап эшләнсен өчен гомумән шәхес турында мәгълүматлар әгәр юк дәрәҗәсендә аз икән, әлеге шәхеснең гаиләсе ярдәм иткән вакытта көтелмәгән теге матур нәтиҗәләргә китерелә. Мәсәлән, без Әхмәт Гәрәй Хәсәнине эшләгән вакытта Әхмәт Гәрәй Хәсәни белән бергә татар халкына Аң журналының теге матурлыгын, гүзәллеген, тирәнлеген күрсәтә алдык дип уйлыйм мин. Һәм бу очракта әлбәттә Әхмәт Гәрәй Хәсәнинең энесе Барый Хәсәнинең хатыны ул вакытта исән иде, менә ул ярдәм итте һәм аның ярдәме белән без бик күп материалларны китапка урнаштыра алдык. Һәм менә андый кешеләр бар. Шул вакытта кайбер кешеләр менә андый китап эшләргә әле мин өлгереп җитмәдем дә диләр. Мәсәлән, минем үземнең тормышымда шундый бер вакыйга булды. Төгәл фәннәр өлкәсендә Россиядә бик билгеле галим Оскар Акрамович Кайбышев, бәлки ишеткәнегез дә бардыр, ул күпмедер вакыт Башкортстан фәннәр академиясендә җитәкләде. Физик, ул инде Башкортстаннан киткәч, Мәскәүдә вакытта мин аның белән очраштым. Миркасим абый хәйр фатихасы белән без Мөхәммәд Хәнәфи Кайбышев турында китап эшләргә теләдек. Ул инде аның турдан туры шул нәселдән. Менә без аның белән очраштык, бик озак сөйләшеп утырдык, һәм ул әйтте, ул бик күп кызыклы мәгълүматлар бирде аның турындагы сүзләрнең дөрес булганын, дөрес булмаганын, монда провокатор Мамлиевлар бар бит әле, Мөхәммәд Хәнәфи Кайбышев турында сүзләр бар. Күбесен аңлатты, үзләренең гаиләдә ничек дворяннар, мырзалар бит инде алар. Ләкин әйттем, мин әле бу китапны эшләргә әзер түгел. Безнең инде ул вакытта Казанда бер кандидатлык диссертациясе да язылып ята иде. Мин әле әзер түгел, берничә елдан соң без аны эшләрбез диде. Ләкин кызганычка каршы 3 елдан соң ул инде вафат булды. Ягъни менә ул китеп барды, аның белән бергә бу материал китеп барды, бу нәсел китеп барды. Инде хәзер аңа кабат кайту мөмкин түгел булып тоела миңа. Ягъни мондый китапларны бигрәк тә аерым бер шәхесләр, зур шәхесләр турында, аларның гаиләләре, нәселләре, андагы материаллар барында эшләп калу да кирәк. Менә ул мөмкинлекне аерым бер кешеләр, зыялылар кулдан ычкындырмасын иде дип тә карыйм мин үзем. Чыннан да кызык. Инде Разия абый, менә бу китапларның фәнни популяр басмалар дидек бит, инде халыкка таратылуы, укучыга җиткерелүе ничек хәл ителә? Илдар әфәнде, безнең максатыбыз иң беренче чиратта татар халкы, татар кешесе үзенең милләтенең нинди шәхесләр, бик шәхесләр бар икән белергә тиеш. Ул горурланырга тиеш. Менә минем милләтем шул кадәр бай бит, анда шундый шәхесләр бар дип. Мин һәр вакыт әйтеп киләм. Ул бит Мәсәлән, инглиз дисен икән Шекспир дибез, урыс дибез икән Пушкин дибез, башка милләтләрдә дә шулай ук атаклы кешеләр буенча күз алдына китерәбез. Татарны да шулай китергә тиешләр, Тукай гына түгел, Тукай безнең бөек шәхесебез, менә безнең татар никадәр бай икән, халык үзе, татар халкы үзе белергә тиеш. Аннан соң аның белән генә без шикләнеп калырга җыенмыйбыз. Менә Дания ханым әйтә башлады, инде без дөньяга чыгарга тиешбез. Дөньяга татарны күрсәтергә тиешбез. Аның нинди үткәне бар, нинди бүгенгесе бар, нинди потенциалы бар киләчәккә. Менә без кайбер китапларыбызны инде русчага тәрҗемә итә башладык. Мәсәлән, күптән түгел генә чыгардык без Борхан Шаһидигә башланган том. Борхан Шаһиди бик тә катлаулы шәхес. Ул әдәбиятчы да, ул галим да, ул дипломат да, ул дәүләт эшлеклесе дә. Минемчә, татар халкыннан, татар кешеләре арасында бу хәлләр югары дәрәҗәгә ирешкән бүтән кеше юк. Чөнки ул миллиард jarымлы, ул вакытта 1 миллиард булгандыр инде, Кытай халкының, Кытай дәүләтенең җитәкчесе Маздунның хәзер исемен әйтеп булмый, Маздунның урынбасарларының берсе булган. Ил җитәкчеләренең берсе булган. Һәм без бу китапны бүгенге көндә русчага тәрҗемә итә белән шөгыльләнәбез. Һәм киләчәктә башка китапларны әкрен-әкрен, бәлки берничә китапны бердәштереп, бер чор кешеләре булса, рухлары ягыннан туры килгәннәр кешеләр булса, русчага тәрҗемә итәрбез. Киләчәктә бәлки инглизчәгә тәрҗемә итәрбез, башка телләргә дә тәрҗемә итәрбез. Һәм аннан тагын бер яңалык, әле күптән түгел генә без
энциклопедия институтында очрашуда булдык һәм аның директоры белән сөйләштек, Искәндәр Гыйләҗев белән. Алар бик тә теләп риза булдылар безнең бу китапларның электрон вариантын интернетка куярга. Әгәр дә инде без интернетка куябыз икән, димәк безнең китабыбызны, бу безнең басмаларыбызны бөтен дөнья теләсә кайсы дәүләттә, илдә алып укый алачак. Бүгенге көндә дә безнең менә басма китапларыбыз бик тә рәхәтләнеп торалар. Финляндиягә барасыңмы, Казакъстангамы, Үзбәкстангамы, Төркиягәме, татар булган җирдә китап киштәсендә һич шиксез берничә китап булса да бар, кайберләрендә оешмаларда инде бик күп китапларыбыз бу сериядән төзелеп тора. Аның белән бик кызыксыналар, бик тә популяр басма. Һәм әгәр дә татар халкы үзенең шәхесләрен белә икән, алар белән горурлана икән, димәк аның нигезе ныгый дигән сүз. Инде менә бу китапны кулына тотып эшләүче кешеләр, авторлар турында да әйтеп булсак иде. Төрле кешеләр җәлеп ителә дип әйттек. Чыннан да бу табигыйдыр, чөнки мәсәлән, композитор кеше турында язганда бит инде кемнедер бер шул өлкәдән җәлеп итми булмый. Һәм менә техник яктан эшләүчеләрдер бәлки, кемнәр турыдан-туры шуны эшли. Техник яктан эшләүчеләр безнең җыен фондының идарәсе бар. Без идарә вакыт-вакыт җыелышабыз да, анда сүз алып барабыз инде әйткәнемчә, нинди китапларны чыгарга кирәк беренче чиратта, кай вакытта читтән дип әйтеп булмый. Үзебез республиканың атаклы күренекле кешеләреннән дә тәкъдимнәр була. Менә шушындый китапны мин күрергә теләр идем. Бу инде Миркасым агайның исемлегеннән тыштаган өстәмә. Без анда өстәмәләр дә кертәбез кай вакытта. Мәсәлән, Миркасым агайның үзе турында да без китап чыгардык. Туфан Миңнуллин турында да чыгардык. Алар планда юк. Чөнки бу басмаларда күбесенчә без бакыйлыкка күчкән бик шәхесләр безгә багышлыйбыз бу китапларны. Һәм китапны әзерләүдә әйткәнемчә, Миркасым агайның принципы шундый иде, теләге, нияте шундый иде. Монда беренче чиратта галимнәр катнашырга тиеш. Моны эшләүче кешеләр галимнәр булырга тиеш. Бу фәнни нигездә булырга тиеш. Фәнни популяр булса да, әмма ләкин нигезе фәнни булырга тиеш. Ул галимнәргә дә кызыклы булырга тиеш, гади халыкка да кызыклы булырга тиеш. Инде элек беренче чиратта Миркасым ага үзенең шәкертләре белән күбрәк эшли иде. Хәзер инде Миркасым ага киткәннән соң безнең даирәбез шактый киңәйде. Әлегә дә баягы кем менә шушы шәхескә якын, кем аның шушы шәхесне өйрәнгән, кемнең фәнни хезмәтләре яисә башка төрдә әдәби хезмәтләре бар, без шул кешеләрне җәлеп итәбез. Һәм менә бүгенге көндә инде Дания ханым безгә бик зур ярдәм итә. Әгәр дә без менә мәсәлән Яруллиннар турында, бер туган Яруллиннар музыкантлар турында китап чыгарга уйлыйбыз икән, һич шиксез монда бит инде музыка белгеч кирәк. Без анда музыка белгечен җәлеп итәчәкбез. Менә Муса Җәлил турында чыгарга уйлыйбыз бит. Муса Җәлил буенча кемнәр эшләгән, моңа кадәр кемнәр аны яхшы белә. Мәҗит Гафури буенча чыгарга уйлыйбыз, шулай ук кемнәр аны яхшы белә. Аның архивы кайда, аларны өйрәнергә кирәк, эзләргә кирәк. Гомумән бу шактый кызыклы, катлаулы, безнең галимнәребез җитәрлек. Менә киләчәктә дә бушы без дәвам итәр. Менә безнең әлегенә телгә алган шәхесләр дә менә шул ук Муса Җәлил, шул ук Мәҗит Гафури, мондагы чыккан китапларның, мәсәлән, шул Хади Такташ, башкаларның фондлары, алар бит инде бездә Фәннәр академиясендә язма һәм музыкаль мирас үзәгендә мирасханәдә сакланалар. Һәм ул фонд шул кадәр бай, шул хәтле зур. Без менә алга таба да әлеге фонddагы материалларны, моңа кадәр дөнья күрмәгән материалларны чыгару, халыкка җиткерүнең бер юлы дип тә карыйбыз бу китапларны. Ул яшьләр өчен килә торган буын галимнәр өчен дә шулай булыр дип уйлыйм мин. Чыннан да бик игелекле хезмәт, бик зур эш. Һәм алга таба да дәвамлы булсын иде, нәтиҗәле булсын иде дип сезнең белән саубуллашабыз. Эшләгән кадәрсе өчен һәм эшләнәчәгенә дә зур рәхмәт. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта җыен татар телен мәдәниятен саклау һәм үстерү хәйрия фонды рәисе Разил Абыйвәлиев һәм шулай фәнни редакторы, филология фәннәре докторы Дания Заһидуллиналар булды. Алар белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз тәмам. Бергә булыйк, бердәм булыйк, Аллаһ күрешүләргә кадәр.